Дуслар, дәвам итәбез. Бөтен эшләрдә кирәк, бөтен эшләрдә мөһим дигән шундый бер шигырь бар иде бит балачакта. Бар идеме? Бар иде. Әллә шигырь язып утырасың инде. Әйткән идем бит әйме, менә хәтта 3-4 э, урында бер вакытта эшли алалар. Кемнәр? Мин бераз фаразлап карыйм. Чамаладым болай. Э. Кемнәр? Әлбәттә, СММщиклар. Бу хәзерге теге ни, теге заманча. Юк, бу башка теге гадирәк э, хезмәт. Гадирәк дип әйтеп инде танылганрак. Әйе, әйт, кемнәр? Минем шундый бер танышым бар, мин шаккаттым. Ага. Соң аның мин бер дүрт җирдә эшлим бит бер юлы ди. Яле. Әйе, чисталык сакчысы, идән юучы. Әйе, әле бер офиска барып кайта, әле икенче офиска барып кайта, әле тагын бер оешмага барып кайта. Әйе, Э, әйе. Мин шундыйларны да беләм. Идән юып, ике балама да фатир алып бирдем инде Нәкъ, дигәннәр бар. нәкъ, нәкъ шул. Әле машинада шуның өстәвенә. Бер хатыны сөйләгәннәр, ул шулай идән юучы булып эшли, ә ял көннәрендә алып баручы. Туйлар алып бара. Менә бит, менә бит, бөтенләй капма-каршы, әйме? Э, Бер радио тыңлаучыбыз болай дип язган. Мин заводта да эшлим, таксида да эшлим, әле тагын түшәм тарттыру була бит әле, әйе. Әйе. Әнә шунда да эшлим дигән. Өч эштә дигән. Күз алдына китерегез, ул кеше йоклый микән? Юктыр инде күрәсең. Я басып, түшәм Юк, тарттырганда. ни- юк, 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 юк. Ат шикелле басып Бу, кына йоклый. бу заводта эшли. Әйме? Ага. Завод гадәттә ничек ул? Төгәл эш урыны ул, әйтик, анда иртәнге 8-дән кичке 5-кә кадәр, әйме? Әйе. Димәк, моның иртә белән эшкә барышлый, таксида эшли ала, кайтышлый таксида эшли ала. Теге час пик дигән вакытларда, Әйе. әйме? Ә шимбә, якшәмбе түшәм тарттыр рәхәтләнеп. Менә бит. Афәрин шундый тырыш кешеләргә. Дигән Графикны да кешегә. җәлләп куйдым. Әйе. Шуннан менә бер тыңлаучыбыз болай дип язган. Мин э, тәрбияче булып эшлим, аннан тыш төрле пирог, бәлешләр пешерү белән мавыгам дигән. Менә бу да бик популяр популярлашты соңгы арада, әйеме? Әйе, әйе, бик популяр. Кейтеринг. Анысы бүтән аның кейтеринг. Анысы сиңа бәлеш пешерү түгел.